Марафонымыз дәвам итә. Татарстан Республикасы мусульманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллины студиягә чакырдык. И епископа Альметьевского и Бугульминского Мефодия. Доброе утро. Здравствуйте. Камил хәзрәт, мобилизация башлангач ук нәзарәт Татарстан солдатларына ярдәм итәргә кереште. Нәрсәләр эшләп өлгердегез? Аллаһ шөкер, халыктан җыелган акча 8 миллион 700 сум тәшкил итте. Шул акчага без 14 мең тушенка алдык, 40 комплект анда кевларовый шлем, бронеплитәләр, бронежилетлар һәм сугыш киемнәре. Мәгълүм булганча тагын без 25 мең дана дуалык китапларны бастырдык. Акча җыю хәзердә дәвам ителә. Кичәгенә без 2 тонна ярдәм шунда алып барып, безнең егетләребез тапшырды. Аллаһ шөкер, бүген кайтырга тиешләр. Анда 1 тонна тушенка иттек, аннан соң теге башка азык-төлекләр, кирәкле әйберләр. Минем уйлавымча, бу бик тә урынлы булачак, чөнки бит мобилизациягә эләккән егетләребез арасында мусульманнар, намаз әһелләре дә бар. Алар өчен бу бигрәк тә кирәкледер дип уйлыйм. Солдатларны менә шул уңайдан хәләл туклану белән тәэмин итү турында сүз чыккан иде. Менә аны хәл итеп булдымы? Әлбәттә, бу мобилизация вакытында тигендә дә анда бит аерып тормыйлар. Шуның өчен бу сорау барлыкка килде. Монда булганда 3 точкага без имамнарыбызны билгеләдек. Кайнар ашлар белән тәэмин итәргә тырыштык, иттек инде. Аннан соң озатканда һәрберсенә без хәләл тушенканы юлладык. Һәм хәзердә илтек, Аллаһ шөкер. Менә дугалык китаплары да чыгардык дип әйтеп үткән идегез. Тулырак сөйләсәк, тулырак әйтеп үтсәк, анда ниндирәк дуалар күз алдында тотыла? Әлбәттә, дуа ул бит хадистә килә, дуа мухул ибада, дуа ул гыйбадәтнең үзәге, асылы. Шуңа күрә кеше бигрәк тә авыр шартларда дуага мохтаҗ. Шул нисбәттән без кичкенә генә китапны әзерләдек. Әлбәттә, аларның сорауларына таянып, чөнки мәгълүм булганча инде авыр чакта кеше күбрәк дуага мохтаҗ. Камил хәзрәт, менә солдатларга һәм аларның якыннарына нинди теләкләрегез бар? Әлбәттә, без гел дугада илебезгә тынычлык, ватаныбызга тынычлык, һәм умум җир йөзенә тынычлык дип без дуа кылабыз. Ләкин шуны онытмаска кирәк. Раббыбыз Коръәни Кәримдә иннамал усри юсра, фа иннамал усри юсра. Шунлап авырлыктан соң җиңеллек килә, 2 тапкыр кабатлый. Әлбәттә, аның даруы да бар. Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Ва ма яттақиллаһ, кем тақва булса, Аллаһтан курыкса, яҗ'ал лаху махраҗа, шуңа торган юлны бирербез. Ва ярзуқу мин хайсу ла яхтасиб, ул уйламаган җирдән дә ризыкландырырбыз дип әйтә. Бик зур рәхмәт сезгә. Да,